Selam dostlar, siz Meydan kanalında layıklı hit tapşırığını qaraysiz. Мен Ilmir Yamalov sizni barığızına zengər ekranlar qarşısına yaxınıрақ kelügüzünü sarayım. Ник degende bugün biriga estradanın eng şiber kızları kileşek. Көрмей қалмағыз deyim. Alayğına da tügül tapşırığı devamında eng qaynar show biznes yanılıqları VK'ga күзәтү сәхифәсе de bulacak. Gittik. Big tezden, tügelere geçsek 27 aprelde Alina Ahmetçı'nı özünün tuğan günün bilgilep öteşek. Ötüp barışı yılıma neticeler yasap yürüyüm, köpme hıyallar, planlar şınga açtı, köpmesi ele tırmışka aşaşak. İcatqa kelgende яңа jırım tabadan çırga tıra. Ona mine degen klipta çırga oylım dedi Alina. Яңалыклар белән уртаклашыйм әле. Сөмбел Билалова аздан гына кияүгә чыкмыйча калган. Бер еллап элек бер егет белән очрашып йөрдем. Бер җиргә ял итәргә барган идек. Шуннан кайткач никах угытабыз диде. Планнар кырдык. Мин инде никах күлмәге эзли башлаган идем. Әмма ул кеше бер мизгелдә юкка чыкты. Берни дә аңлатмады, әйтмәде дип сөйләде безгә Сөмбел. Теге егет элемтәгә чыккан, әмма Сөмбел генә аны кабул итмәгән. Yılmayıp bir külgüne, көңіл гүлгіне, Йөрәккә утлар яқан, ул бі жаным син генә. Очрашулар көткенә, кел дип әйткенә. Матур тормышның юлын мине белән үткенә. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кабыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кабыл минем кулыма.
Uykusuz tongda Мәхәббәт һәм син дә мин Калабыз бу җиһанда Каршы алла ай юлы Шатлык туп-тулы Татлы хыялның барсын Сөйлим сиңа бу юлы Каршы алдыма Чык син юлларыма Көттеме дип кагыл Минем кулыма Каршы алдыма Чык син юлларыма Көттеме дип кагыл Минем кулыма Каршы алдыма Чык син юлларыма Көттеме дип кагыл Минем кулыма Каршы алдыма Чык син юлларыма Көттеме дип кагыл Минем кулыма Каршы алдыма Чык син юлларыма Көттеме дип кагыл Минем кулыма Тапшырыбызның иң рәхәт мизгеленә якынайдык. Дуслар, бүген бездә кунакта 3 кыз, ямьле кызлары. Сәлам кызлар. Сәлам. Безнең студияга килеп җитүегез өчен зур рәхмәт. Ничек кайфләр, ничек хәлләрегез? Яхшы, рәхмәт. Хит-парадта сезнең башкарудагы әтием җыры катнаша. Әлеге җырның клипы турында сөйләшик әле. Анда сезнең әтиләрегез катнаша. Кайсы яклардан алар, нинди һөнәр ияләре? Минем әтием үзе тумышы белән Кайбыш районының Иске Тәрбит авылыннан була. Исеме Олег. Менә Тәрбит якларына сәламнар җибәргә. Әйдә, әтиләрнең исемнәре белән бергә. Вероника. Минем әтиемнең исеме Радик. Ул тумышы белән Сарман районының Наратасты авылыннан һәм бик күп еллар буе ул водитель булып эшли. Минем әтием Фәзир исемле, ул Башкортстанның Бакалы районы Килкәбез авылыннан. Гомер буе шофер булып эшләде. Менә сез нәрсә берләштерә икән. Кызлар әтиләре нәрсә белән шөгыльләнгән әйтте, ләкин мин әйтмәдем. Алайса география зурая инде. Шофер, ә сезнеке? Минем әтием йөк машиналарын сатып алу эшмәкәре белән шөгыльләнә. Димәк, сезнең йөртүче булса, шулай ук та йөк машиналары белән бәйле дип әйтик. Әйе. Менә сезнең нәрсә берләштерә икән, димәк, әтиләрегез йөк машиналары белән бәйле. Һәм тагын бер берләштерүче әйбер бар бездә. Ул безнең энеләребез, безнең дә бер туган энеләребез бар безнең. Сез махсус коллективны шулай җыйгансыз. Шуңа шулай туры килде. Әтиләрегез сәнгать юнәлешенә гомумән ерак, ничек ризалаттыгыз? Авыр булдымы? Мин сәнгатьтән әти бик ерак дип әйтмәсем, әти ул үзе баянга инде менә студент чакларыннан, кечерәк вакытларыннан баянга үзе өйрәнеп, менә шулай авылда. Әйе, авылда бөтен халыкны җырлатып, шулай торып ул инде музыка белән бәйләнеп үскән. Димәк, синекен юмалату авырмаган, чөнки син үзең әтиеңнән димәк. Юк, алай дип әйтмәсем, әти үз ризалыгын тиз бирмәде. Әйе, камералардан куркам. Мин аннан соң мине телевизордан күрәләр дип, менә популярность дигән әйбердән курыкты инде ул. Автограф алырга. Әйе. Шулай итеп, ләкин кирәк булгач, инде ризалаттым инде, әйе. Ризалашты. Алина, бик зур рәхмәт. Вероника, синеке ничек, каршы килмәдеме? Әти каршы килмәде, ләкин бөтен эшләрне ташлап, миңа ярдәм итәргә ашыкты. Үзе инициатива белдерде. Менә бит әйбәт. Менә сезнеке ничек Башкортстаннан китереп җиткерүләр. Минем дә әтием бер дә каршы килмәде. Ул Башкортстаннан ук килеп клипта катнашты. Хәтта кармаклар белән сөйләүгә кадәр алып килде. Башкортстаннан ук. Димәк, клипны караганда сөйләүчеләргә игътибар бирә. Башкортстандык. Моны да күрә аласыз клипта. Менә бит инде кызык хәлләр, тагын шундыйрак кызык хәлләр булдымы төшергән вакытта? Безнең бит инде клип Яшел Үзән районында төшерелде һәм анда
Шундай bir момент булды. Без әти белән Сәпиттә барабыз. Ул Сәпит инде җаныкаем көчкә бара. Анда әти дә, анда әти дә утырган, мин дә утырган бит әле. Әле бер якка тауга менергә кирәк иде. Аннан соң таудан төшәргә кирәк иде. Һәм арттан машиналар бик күп иде. Һәм менә юл халәтенә эләкмәс өчен кагыйдәләрне бозмас өчен без инде 1 сәгать буе төшергәннән соң урынны үзгәртергә булдык. Чөнки клипка алырлык кадрлар кызганычка каршы булмады. Менә бит, менә. Димәк, сез беренче тапкыр төшергәнсез, урынны алыштырып. Бик озак төшерелде ул момент. Ул велосипед исән калдымы? Исән калды, Аллага шөкер. Вероника, синең бик матур анда күренешләр кайда төшерелде? Минем өзек Дындырари якларында төшергән иде. Һәм Дындырарida бик матур һәм уникаль агач булган иде. Анда 5 минутта торырга ярамый иде. Бәлки без дә анда пикник ясаган идек. Менә бит инде. Димәк, без ул клипта ул өлешендә күрәчәкбез. Әйе. Кызлар, бик зур рәхмәт. Менә киләчәккә уй-хыялларыгыз, планнарыгыз да уртаклашып китегез әле. Алга таба да матур итеп яшәргә, эшләргә һәм зур концертлар оештырырга. Амин. Җатта кайнарга. Амин шулай. Бүтән артистлар кебек. Амин шулай. Без беләбез, сезнең быел Алла бирсә зур концертлар көтелә. Без сезгә уңышлар телибез. Иң мөһиме, иҗат чишмәгез бер кайчан да саекмасын. Хәзер инде Мәйдан каналы тамашачылары белән без бергәләп ямьле башкаруына Әтиемә дигән клипка күчәбез. Dünya katlalı Darmış yollarından atlaganda Birek edinin köşülü kula Etiyen kaderler kışım Sineye germek yuşir Düşlerine şalar düşkende de Yaşlık derdi balkı yüzünde Merhametli duynak bulup sina Öşarga karışan üzümde Kaderler kışım Sinene göbek yok
Сәлам дуслар! Татар шоу-бизнесының иң кайнар яңалыклары белән сезне мин Эльвира Шакирова сәламлыйм. Ришат белән Алия никахлы булды. Марат Яруллинның соңгы концерты ничек узган? Лилия Хайруллина якын кешесен күрсәтте. Булат Бәйрәмов Ләйсәнгә нинди бүләк ясаган? Хәзер бу яңалыклар турында тулырак. Узган ялларда татар эстрадасында көтеп алынган зур вакыйга булды. Ниһаять, Ришат белән Алия Крачурина никахлашты. Яшьләрне чын күңелдән котлыйбыз, гаилә бәхете телибез. Ришат әйтүенчә, Алия гастрольләргә йөрмәячәк. Икебезнең берсе өйдә булырга тиеш. Гастрольләрдән буш өйгә кайту әллә ничек. Шуңа күрә Алия гаиләне сайлады, ди Ришат. Марат Яруллин сагынырсың дип аталган концерт программасын Түбән-Кама шәһәрендә төгәлләде. Традиция буенча соңгы концерт яшел дип атала икән. Ягъни артистлар һәм команда сценарийдан читләшергә мөмкин. Марат сөйләвенчә, концертта бик күп кызыклар булган. Альберт исемле музыкант егетләре аеруча шаккаттырган. Ул концерт турын гына түгел, карьерасын да төгәлләде. Иң яраткан гитарасын ватты, диде Марат. Күптән түгел Казанда Лилия Хайруллинаның җанлы концерты узды. Җырчы анда якын кешесен күрсәтергә вәгъдә биргән иде. Концертта Лилиядән кала бер кеше җырлады. Ул да булса Гауга төркеме җырчысы Аскар Юнусов. Лилиядән якын кешең Аскармы дип сорагач, әйе, һәм без яхшы мөнәсәбәттә, бер-беребезне бик яхшы аңлыйбыз дип җавап бирде Лилия. Менә ичмасам, яңалык бу. Бу көннәрдә Татарстанның ат казанган артисты Ләйсән Гимаеваның туган көне булды. Булат Бәйрәмов төнге 2дә үк бүләк ясаган. Сөйеклесенә кечкенә тартма биргән. Ләйсән башта аның эчендә машина ачкычы дип уйлаган. Чынлыкта исә Булат Ләйсәнгә хушбуй бүләк иткән. Ләйсән мин теләгән бүләк бит бу дип бик сөенгән. Дуслар, әгәр татар эстрадасы дөньясындагы иң шәп, иң кайнар яңалыкларны белергә теләсәгез, Мәйдан каналында шоу-бизнес яңалыкларын карагыз. Иң шәп яңалыклар Мәйдан киңлегендә. Мин Эльвира Шакирова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Лайыклы хитта күрешербез. Хит парадны Альберт Валиуллинның араларга ятлар кирмәс җыры дәвам итә. Җырның клибы Казан театр училищесының данлыклы тарихи бинасында төшерелгән. Сценарий авторы һәм режиссеры Марсель Мәхмүтов. Төп геройлар ролендә Татарстанның халык артистлары Әлфия Хәсәнова белән Илдар Хайруллин. Рәхим итеп карагыз. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт. Ятынеден Үзеләрдә ышкыннар калмаган Кайчандыр дүрләгән ушакның Ялкыны сүрелеп югалган Гомерләр бит синесез үтелгән Жайланаган бик күптән Инде мин йөрәгем түренәм Ятларны һич кертмәм, юк кертмәм Ялгышып адашкан җаннарны
Тормышылар игізілеп парылаған Ни ғүмір түзілген бәхітінің Шепілерін түзәрге yol қоймам Ғүмірлер бітсінесіз өтілген Тұрмышылар жайланған бик күпітен Енді мен жүрегім түрінем Ятыларыны хиш кіртімем, yok kіртімем Sinesiz ötülgen Durmuşlar jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtımam, yok kırtımam İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtımam, yok kırtımam Yatlarını hiç kırtımam Азат Абитов белән Гөлсирин Абдуллина иҗатташ дуслары Рәнис Гаппасовның туган көнендә булган. Бүләккә нәрсә биргәннәр дисезме? 2011 елда Рәнис миңа кунакка килде. Бер кат футболка гына кигән иде, өенә кайтканда һава торышы кинәт суытты. Өстенә кергә өр-яңа кардиганымны бирдем дә кире кайтарырсың дидем. Ул аны бирмәде. Инде менә 12 елдан соң туган көненә шул кардиганны калдырдым диде шаян телле Азат Абитов. Аларның клипларына күчәбез. Bulsan da sen menden yıraklarda Janda yaşayılı mahabbet Kışlar birgen üçün yaşavlarga Canım sana okun min rahmet Seni yaşagan yatan Güzel olayım Şiir yazan tayım yaşını Hislerini Selim tanjilene Kişler jitkeştim lazım jirni Seni yaşagan yatan Güzel olayım Şiir yazan tayım yaşını Hislerini Selim tanjilene Kişler jitkeştim lazım jirni Duyam senin жылы қарашыңынан Айырса да бізді шақырымнан Her bir sözünün azlap da şülerin Yüreğime canla yakınlar Seni yaşayan yatan Güzel olayım Şiir yazan tayım yaşını Hislerini Selim tanjilene Kişler jitkeştim lazım jirni Матур исеміңні yüreğime Sırlap yazdım bulmaz bitirir
Görüp sağınam yanım otlarını da Көңілімді сүймәң ей Сені яшәгән яктан Күзем алдым Шигырь язам тыйым яшемне Хисләремне Сөйлим таң җиленә Кичләр җиткәч тыңла син җирне Син яшәгән яктан Күзем алдым Шигырь язам тыйым яшемне Хисләремне Сөйлим таң җиленә Кичләр җиткәч тыңла син җирне Кичләр җиткәч тыңла син җирне Тыңла син җирне, җирне Кичләр җиткәч тыңла син җирне Дилә Нигъматуллина үзенчәлекле фотосессия ясаткан. Шәшемне карайга кистерергә дә уйлаган идем. Әмма андый адымга әзер түгел әле мин. Ә съемкалар өр-яңа һәм текә студияда узды. Мондый фотосессияның Казанда булганы юк иде әле. Фотолар шәп булачак диләр. Фотоларны без дә түземсезлек белән көтәбез. Төшләремдә күрдем бүген сине Яраклардан карап тордың мине Кулларыма кагылдың да киттең Аңламадым тагын нидер әйттең Күз алдымда һаман синең сурәт Кая барсам анда синең сурәт Уйларымда җанда синең сурәт Сагынмаска мине йөрәк Күз алдымда һаман синең сурәт Кая барсам анда синең сурәт Уйларымда җанда синең сурәт Сагынмаска мине йөрәк Болытларга ясыйм күзләреңне Язып куям шунда исемеңне Карашыңнан әллә нишләп китәм Өзелепләр килгәнеңне көтәм Күз алдымда һаман синең сурәт Кая барсам анда синең сурәт Уйларымда җанда синең сурәт Сагынмаска мине йөрәк Күз алдымда һаман синең сурәт Кая барсам анда синең сурәт Уйларымда җанда синең сурәт Сагынмаска мине йөрәк Күз алдымда һаман синең сурәт Кая барсам анда синең сурәт Уйларымда җанда синең сурәт Сагынмаска мине йөрәк Уйларымда җанда синең сурәт Сагынмаска мине йөрәк Лайыклы хитта ВК-га күзәтү сәхифәсе. Ягъни Мәйдан каналының ВКонтакте социаль шелтәрләрендәге рәсми төркемендәге фикерләргә күз салабыз. Артур Исламов белән Эльза Заяринның «Кайда соң» җырын социаль шелтәрләргә урнаштырган идек.
Шул кадәр күп фикерләр язганнар, күпләр опера җырчыларының эстрадада сәхнәне кыздыруына соклануын белдергән. Ә менә Фәйрүзә Алтынбаева исемле язылышыбыз алар булдырырлар, ә менә эстрада артистлары операны булдыра алырлар микән дип сорый. Кызык сорау, шәп фикер, тикшереп карыйсы булыр. Мәйдан хезмәткәрләре Эльвира Шакирова, Ленар Кашафетдинов, Гүзәл Асадуллина төшкән фотосын ВКонтактега урнаштырган идек. Шактый кеше исем фамилияләрен белеп язып куйган. Шуңа күрә бер генә түгел, хәтта 2 җиңүчене ачыклыйбыз. Айгөл белән Лилиягә бездән шәп бүләк тапшырабыз. Мәйдан логотипы төшерелгән кружка. Сүз уңаеннан әлеге фотоны 25,000 кеше караган. Дуслар, Мәйданның ВКонтакте төркеменә кушылыгыз. Фикерләрегезне языгыз. Кем белә, бәлки менә сезнең фикер нәкъ менә лаеклы хит тапшыруында яңгырар. Янәшәмдә эстраданың күз явын алырлык шибәр җырчысы Айлин. Сәлам, Айлин. Ничек кәефләр? Сәлам, бик яхшы. Рәхмәт безнең студияга килүең өчен. Айлин, хит-парадта мин синең җыры белән катнашасың. Беренчедән әйтеп үтәле, җырның исеме ни өчен шулай? Бу җыр безнең көчле рухлы затларыбызга багышланган. Шын ир-егетләргә. Ир-егетләргә, чөнки шын ир-егетләр янында гына без шундый матур, илаһи, нәфис, сөйкемле, сөю тылы җанлар була алабыз. Менә бит, бу димәк шын хатын-кызлар җыры булып чыга. Әйе, шулай. Ә менә бу җырда без күрәбез сәхнә варианты гына клип төшерергә уйлыйсыңмы? Клип төшерергә уйлар бар иде. Менә клип төшергән чиракта анда нәрсәләр күрер идең үзең? Бүгенге көндә ир-ат белән хатын-кыз мөнәсәбәтләрендә мәхәббәт хисләрен бүгенге көндә ничектер күрсәтмиләр. Мин клипны киресенчә хин стилендә төшердем. Кайнар ачык хисләр белән. Чөнки менә алар мин бит инде хин киноларын карап үскән кыз бит инде. Монда тамашачылар да бар андыйлар. Әйе, без бәләкәй чактан әти-әни белән кинотеатрга, хин киносын карарга еш кына йөридерик. Һәм шунда миңа мәхәббәтне ничек күңеле, җаны белән җиткереп, аңлатулары сеңгәндер. Шуңа мәхәббәт турында клип төшерсәм, мин аны хин стилендә төшерер идем. Хин стилендә димәк кебек биюләр дә булачак. Иң мөһиме миңа калса, сез әйтергә теләгән әйбер, ул да булса хисләрдән курыкмаска кирәк. Дөрес, әйе. Дөрес итеп хисләрне ачып җиткерү. Менә синең җырларыңда да, Айлин, без беләбез мәхәббәт турында җырланыла, ә менә үзең мәхәббәткә ничек карыйсың? Бармы ул мәхәббәт? Әлбәттә бар. Минем Синең өчен нәрсә ул мәхәббәт? Минем өчен мәхәббәт ул мега көчле, мөгъҗизалы энергия. Кат әйтте. Ул хәтта ургылып торган ташкын кебек һәм аның белән бүлешәсе килә, аны исәсе килә, аны бирәсе килә. Айлин, синең бу энергияң белән үзеңнән мәхәббәт канатларына очып, язга таба, җәйгә таба атлыйм дигән сүздән үзеңнең дә җәйгә планнарың ничегрәк? Дөресен әйткәндә, мин һәр җәйне күп итеп эшләдем. Ягъни авыл бакчасында турында сүз бар. Юк, мин йорт төзедем. Үзеңме? Мин аны оештырып җитәкләдем. Менә бит, димәк, Айлин әле җырчы гына түгел, әле өйдә төзүче дә булды тагын нәрсәләр. 3 бала бит инде. Монда мин кул чабыйм әле. Чөнки хатын-кызның бөтен матурлыгы, әни булу да. Әйе. Быел инде мин ял итәсем килә. Айлин, син чыннан да бу ялга лаек уйлаган хыялларың тормышка ашсын, иҗади уңышлар дип. Әйдә тамашачыларына ял иттерик. Синең клибыңны тәкъдим итәбез. Айлин башкаруында мин синең. Рәхим итеп карагыз. Күзләреңнән синең тирән күлләренә үзем курыкмыйча төштем.
Çünkü sinemin özütten köşe kullarım ne karışlarım Boysundur ağlar Müge yaratıp kara her vakit Min sinem sevgilim olur ben sen kötüm olan Min sinem zörserim olur ben kıyalandırgan Min sinem bir günem olur ben da görürmen anda kütke Yaratıp duymazlık dinlerim bularman ömürge Havalarda beznem yazmışlar kuşulgan inde Kirge yollar yok Berge bulur vakat jütte Beznem erkende hem bir nişekte Hayıram olmaz min bulurman dik Orasınıke Min sinem sevgilim olur ben sen kötüm olan Min sinem dürzürüm olur ben kıyalandırgan Min sinem bir günem olur ben da görürmen anda kütke Yaratıp duymazlık dinlerim bularman ömürge Sevgilim bulurman sen kötüm olan Min sinem dürzürüm bulurman kıyalandırgan Min sinem sevgilim bulurman sen kötüm olan Min sinem dürzürüm bulurman kıyalandırgan Min sinem bir günem bulurman da görürmen anda kütke Yaratıp duymazlık dinlerim bularman ömürge Min sinem sevgilim bulurman sen kötüm olan Min sinem dürzürüm bulurman kıyalandırgan Min sinem bir günem bulurman da görürmen anda kütke Yaratıp duymazlık dinlerim bularman ömürge Виктор Агапов Татарстанның халыклар дуслыгы йортында чыгыш ясаган. Шалы керәшеннәре айлыгын йомгаклау хөрмәтенә оештырылган матур концерт булган бу. Бу чарада Яршаллы шәһәренең фольклор коллективлары үз эшчәннәре чыгыш ясады. Бик җылы матур кичә булды дип сөйләде безгә Виктор. Байлар җитсә туган якка тарта сагыш тартамын Ярсу язларын сагынып сарманыма кайтамын Вапак туе күлмәген кисә сарман алма ағачлары Сые жарана жарлап туймый дәртле саны дугачлары Вапак туе күлмәген кисә сарман алма ағачлары Сые жарана жарлап туймый дәртле саны дугачлары Назлап искән җилләрен дә сагышларны таратам Олыма ағачлар сердәшләрем шуңа күрә яратам Вапак туе күлмәген кисә сарман алма ағачлары Сые жарана жарлап туймый дәртле саны дугачлары Вапак туе күлмәген кисә сарман алма ағачлары
Айгел Закирҗанова зур сөйенече белән уртаклашты. Яшь йөрәкләр автор башкаручылар конкурсында дипломант, Эстония шәһәрендә узган халыклар бәйгесендә лауреат булдым ди җырчы. Айгелне чын күңелдән котлыйбыз, тагы да зуррак җиңүләр, яңа үрләр телибез. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр, нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Газапланып үтә һәрбер көннең, шит ярлар синең кочакта. Нигә инде мине сайламадың, дөрләп янам кайнар учакта. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Һәрбер көн сине уйлап узам, таңын арата синсез иртәләр. Йөрәк җавап таба алмый ярсына, араларда безнең киртәләр. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт давалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Мөселман халкы өчен иң күркәм, иң изге Ураза гаете булып узды. Шушы уңайдан Айгөл Бариева гает бәйрәменә багышланган концертта катнашкан. Ират җырчылар арасында бер үзем генә идем. Мөнәҗәт белән дуга җырын башкардым. Бу бәйрәмгә милли киемнән килү мөһим иде, диде Айгөл.
Күңелеңдәге авыр ташыны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кешең күзе яшьләре тамган чакта качып алырлык булсын аның кайнар кочагыннан яшәр өчен көч тусын яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше Şarasızdan boş yiyeler Tamam ordım degende Tik bir sözü bilen kabar Kanat koysun dinlerge Күңлеңдәге авыр ташыны Ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә Олы йөрәкле кеше яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше Яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кеше Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Исегезгә төшерәм. Яраткан җырыгыз өчен 5533 кыска номерына СМС хәбәр юллагыз. Җиңүчене бары тик сез хәл итәсез, дуслар. Тулырак мәгълүматны Майдан ТВ сайтына кирип укыгыз. Ә мин Илмир Ямалов бүгенгә сезнең белән яхшы кәеф теләп саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыйк.